Исәнмесез, хәерле көннәр. Бездә бүген кунакта җырчы Иркә һәм без аның сумкасын тикшерәчәкбез. Bu markаны белгән кеше беләдер инде. Бу сумканы РНДВдан алдым. Аның бәясе әйтмим 20 меңнән күбрәк. Сумканың эчендә нәрсәләр бар? Беренче сумканың эчендә әлбәттә минем телефоным. 10 еллык Toyota Camry'ның ачкычы. Бу Givenchy мәле? Әйе, помада. Givenchy. Менә шунда төсне яратам. Бу минем һәрвакыт минем белән. И менә мондый аромат. Ике алар миндә. Мин исемнәрен белмим. Мин беләм аларның нормаль бәядә торганнарын. Әйбәтрәк якынрак күрсәт, чөнки күп сораулар килә инде духисездә дип. Берсе менә бу, икенчесе инде Tom Ford минем Tom Ford идеалысы. Ничә мең тора? Акциялар булганда төрлечә тора. Бүтән бер нәрсәм дә юк. Чөнки сумкам кечкенә.